Это у нас будет штукатурно-малярная мастерская, так как у нас основной предмет это трудовое обучение, профильный труд. Зейнин коррекцион мектеп укучыларының хезмәт дәресләре хәзер яңа урында үтәчәк. Мәктәп остаханасында республика программасы буенча капиталь ремонт бара. Моңа кадәр буш торган ташландык бинаны җитәкчелек белән яңартырга дигән карарга киләләр. Это фасад, утепление, кровля, отмостки. В штукатурно-малярной мастерской у нас будет реализовываться профильный труд, где и девочки, и мальчики будут ходить на занятия, учиться. Моңа кадәр балаларны тегү һәм агач белән эшләргә өйрәткәннәр. Хәзер исә штукатур буяу юнәлеше буенча белемнәрен арттырачаклар. Төгәлрәк әйткәндә, обой ябыштыру, стеналарны буяу, плита салу кебек һөнәрләрне үзләштерәчәкләр. Мондый юнәлеш нәкъ менә коррекцион мәктәпләр өчен каралган. Шунда ук дәресләр үтә торган кабинет булдырылган, аннары белемнәрен күрше бүлмәдә практикада ныгытачаклар. Биредә мәктәп автобусы торачак гаражны да яңарталар. Көн сайын 30-дан артык баланы авыл җирлекләреннән укырга йөртәләр. У нас имеется свой школьный автобус, который осуществляет в день 204 километра. Мы более 30 детей перевозим. 2 рейса утром, 2 вечером. Капиталь ремонт өчен республика бюджетыннан 15 миллионга якын акча бүлеп бирелгән. Эчке эшләр тәмамлану алдында яңа уку елында мәктәп укучыларны яңарышлар белән каршы алачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.